Кызлар, билесизби нәрсә? Сез минем шундай яраткан җырчы, мин сезнең иҗатыгыз белән нык горурланам, үрнәк сездән алам. Вот Эльвира Нагимова, бывает же кешеләрдә хыяллары, да бит? И вот минем күптән инде бер хыялым бар иде. Сезнең белән шушы сәхнәдә хотя бы бер куплет кына булса да җырлап төшәр идем. Миңа вот сезнең җырыгыз каралы күземә. Ошондай ушый, ошондай күңелгә үтеп керә, аж бирегә охота. Ошо микрофонны бирсәгез, шәрәфәт булыр. Sizga boshqani beraman, unda mening quloqqa siz aytasiz. Bitta qoralik ko'zimdan ijrolar boshqacha siz Varsan dolaşlar dağlıkta söyleyiverimizge kora. Varsan dolaşlar şiirlerimizde jırılıyız kora. Varsan dolaşlar şiirlerimizde jırılıyız birge. Kora ne kuzuma, nina kore kuzine. Onda suyma harika, suyma varsa kuzine. Kora ne kuzuma, nina kore kuzine. Onda suyma harika, suyma varsa kuzine. Камила! Надеюсь, я смотрю, он вознищий Kötü falan seni tanıdığı olmuşlar sağ Zır Ahmet. Можно, я думала, опять хорали позвонить сейчас. Совсем Рахматик. Забыли, с садом сфоткаемся. Рахматикізге рахмат. Нормально все? Все, обнимемся? Тоже жалуемся, что ли?